сәлеметсіз. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хасаншина. Тожлы вирус бош калкытмакчы. Прививкалар ясау компаниясы дәвам итә. Игелекле күршеләр ишек алды бәйрәмнәре атнасы башланды. Ознакай музейында Португал рәссамы күргәзмәсе эшли. Эпидемиологик хәл начарлану сәбәпле Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов республикада хезмәт коллективларында битлек режимын яңартырга һәм халыкны ревакцинацияләү өчен көчәйтергә кушты. Битлек режимын яңа Әлмәт районы администрациясендә да керттеләр. Шулай ук районда прививкалар ясау компанияләре дә актив эшли. Теманы Оля Берамалова дәвам итә. Республикада COVID-19 белән авырулар күбәя. Авыручылар саны ким дигәндә 30%-ка арткан. Соңгы айда гына ачыкланган зарарлану очраклары 2 тапкыр 40-тан 80-гә кадәр күтәрелә. Моның сәбәбен сәламәтлек саклау министрлыгы коллектив иммунитетның кимүеннән күрә. Табиблар шулай ук көз көне башланачак яңа дулкын турында кисәтә. Моның өчен хәзер үк битлек кияргә һәм ревакцияләнергә тәкъдим ителә. Сейчас самое благоприятное время для ревакцинации против коронавируса. Хәзер коронавирус инфекциясенә каршы ревакцинация үткәрү өчен уңайлы вакыт. Чөнки бездә иммунитет якынча 3 атнадан соң барлыкка килә. Шулай итеп, без яңа дулкынга әзерләнә алабыз. Мы можем подготовить свой иммунитет, свое здоровье к новой волне. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы беренчел вакцинадан соң 6 айдан кабат коронавирус инфекциясеннән вакцинация үткәрергә киңәш итә. Бу оптималь вакыт һәм аны калдырмаска кирәк. Шулай ук ревакцинация белән ашыгуның мәгънәсе дә юк. Бу зыян китермәячәк, әмма иммунитетка уңай йогынты да ясамый. В нашей поликлинике есть 4 пункта вакцинации. Это поликлиника номер 1, Нижняя Мактама, поликлиника номер 2, офис 1 и офис 2. Вакцинацияләүгә язылу процессы элеккечә дәүләт хезмәтләре порталы аша яки поликлиникага килеп, вакцинациягә талон алырга мөмкин. Вакциналарны шулай ук 1 яки 2 компонентлыны сайларга була. Табиб сүзләренә караганда, хәзер чиратлар юк. Уртача көнгә 70 кеше прививка ясата. Чиратларны булдырмас өчен алар 2 сменада иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр эшлиләр. Прививкалар да җитәрлек ди белгечләр. Әле күптән түгел генә 500 доза вакцина китерелә. Бу Гамковид-Вак һәм Спутник Ви. Раньше у нас одна ампула рассчитана была на 5 человек, сейчас сделали более удобно. У нас одна ампула идет на 2 человек. Бездә элек ампулалар 5 кешегә исәпләнгән иде. Хәзер тагын да уңайлырак иттек. Вакцинаны 2-гә бүләбез. Ампулалар суыткычта саклана. Кеше килгәч ампула таркала һәм вакцина ясала. Ачык ампуланы тагын 2 сәгать саклыйбыз. Бу вакыт узгач ампула утилләштерелә. По истечению 2 часов ампула обязательно утилизируется. Оля Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 17 августта 18 сагать 32 минутта Яңа Нәдер авылында урнашкан шәхси йортта янгын турында хәбәр килә. Янгын нәтиҗәсендә сарай һәм сарайдагы печән түге янып бетә. Янгын мәйданы 16 квадрат метр тәшкил итә. Дәвам итәбез. Әлмәттә ишек алды бәйрәмнәре башланды. Масштаблы президент программасы үз эшен 2020 елда башлады. Әлмәт районында 5 ел эчендә 532 ишек алды төзекләндерергә планлаштырылган. 2022 елга 78 ишек алды территориясендә яңа тормыш бирелергә тиеш. Шуларның 42-сендә эш тулысынча төгәлләнгән. Бәйрәм Гагарин урамы 9, 13 һәм 15 йортлары ишек алдында башланды. Аннан эстафетаны башка ишек алдылары кабул итте. Безнең төшерү төркеме аларның берничәсендә булды. 16 августта безнең ишек алды игелекле күршеләр проекты кысаларында Клара Цеткин урамы буенча 47-49, Пушкин 50-52 йорт ишек алдыларында бәйрәм чаралары узды. Ишек алдыларында туклану нокталары, уен мәйданчыклары, балалар һәм өлкәннәр өчен мастер-класслар һәм викториналар эшләде. Шәһәрнең иҗат коллективлары халыкны концерт номерлары белән сөендерделәр. Клара Цеткин урамындагы 39-нчы йортта яшәүчеләр дә бәйрәмгә бик шат. Хорошее изменение. Асфальтировали, детская площадка обновили. Почему? Кругом хорошие дорожки поставили. Клара Цеткин урамында туручыларның бәйрәм белән котларга район башлыгы Тимур Нагуманов та килгән иде. Ул төзүчеләргә һәм битараф булмаган кешеләргә рәхмәт белдерде. Район башлыгы һәм район ветераннар советы рәисе Владимир Ешанин ин актив халыкны бүләкләү тантанасы үткәрде. Друзья, давайте подарим бурные аплодисменты активным жителям.
Күп кенә республика программаларын гамәлгә ашыру һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән шәһәребез елдан-ел яшәү һәм туризм өчен уңайлана бара. Күп кенә социаль әһәмиятле объектлар төзелә. Күп кенә ишегаллары яңа тормышка ия була. Ишегалды бәйрәмнәре яхшы кәеф тудыра һәм күршеләрне дуслаштыруга сәбәп була. Мондый бәйрәмнәр авылларда да үткәрелә. Мисал өчен Кузайда асфальт, бордюрлар алыштырылган, тротуар юллары һәм балалар майданчыклары төзелгән. Отремонтировали полотно дорожное и шириной сделали где-то 12-15 метров. То есть на долгие годы он будет служить верой и правдой для нашего населения. Бәйрәмгә бөтен авыл җыелган иде. Бу кичтә авыл халкын Азәрбайҗан диаспорасы вәкилләре тәмле ризыклар белән сыйлады. Эта программа действительно очень прекрасная, красивая программа. Бу программа чыннан да бик яхшы һәм без Азәрбайҗан диаспорасы аңардан читтә калмыйбыз. Шәһәрдә генә түгел, авылларга да чыгабыз. Бүген менә Кузайга килдек. Барысына да плов өләшәчәкбез. Тоже едем, по районам тоже. Сюда, Вот сегодня пусть тоже. едят, все готово, всем приятного аппетита. Ну и давайте начнем программу уже готовиться. Вкусный плов привезли и будем раздаваться. Олия Байрамалова, Милена Валиева, Ойдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халык турында кайгыртып, кешегә булсын дип тырышучы җитәкчеләр булганда яшәү дә рәхәт. Андый тырышлар Әлмәттә дә бар. Төзүчеләр проспекты буенча урнашкан 6, 10 һәм 16 йорт Восход оешмасына карый. 3нче ел аны Раил Сөләйманов җитәкли. Шул дәвердә биредә һаман саен тузып торган йортларны яңарту бара. Бик зур рәхмәт безнең управляющий компаниябызга, шундый яхшы комфортный скамьялар куйдылар. Подъездга кергәндә энергосберегающий яңа ишекләр, особенно кышкы вакытларда, нык суыкларда бик яхшы күрсәтәләр үзләрен. Ак песок безнең менә. Иң беренче ишекләрдән башларга булдыгы идарәче компания җитәкчесе. 15 еллык агач ишекләр урынына заманча ишекләр куялар. Балаларга уйнаган вакытта киемнәрен пычратмасыннар дип ак ком кайтарталар. В дальнейшем решили поставить красивые парковые Мотор парк скамбеләрен куярга булдык өчен агачтан, кырлары шуеннан безнең халык иң яхшы шартларда яшәргә тиеш. Шуның өчен мотор рәхәт булсын дип тырышабыз. Поэтому мы все делаем ради наших жителей, чтобы они жили в красоте и в уюте. Мөрәҗәгать иткән һәркемгә турбада алыштыралар. Бу бушка, дөресрәге биредә коммуналь хезмәтләр өчен билгеләнгән түләүләрне ничек тиеш булса, шулай тоталар. Сүз уңаеннан түләүләр дә биредә шәһәр буенча уртача түләүдән кимрәк дип белгечләр. Киләчәктә шуп савытларын яңартырга җыйналар. Узган елда агач ишекләр урынына менә шундый алюмин ишекләр куела. Ә инде бу ел килеп керә торган тимер ишек урынына алюмин ишек кую планлаштырылган. Ознакай шәһәренең төбәкне өйрәнү музеенда Португал рәссамы Кристиан Апостолның шәхси күргәзмәсе ачылды. Мондый гадәти булмаган күргәзмә шәһәр музеенда әле беренче тапкыр уза. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Башка дөнья, әлеге күргәзмә шул исем астында уза. Рәссамның үзенә дә, аның иҗат җимешләренә дә илаһилык, үзгәлек хас. Һәм бүгенге чарада шундый рухта башланып китте. Кристиан Апостол 1993 елда Молдавиядә туа. Аның иҗади фикеренә йогынты ясаган төп фактор аның гадәти булмаган төшләре. Сәнгать, ул тылсым, ул үзе күргән төшләрне рәсем итеп ясарга, әти-әнисенә күрсәтергә һәм сөйләргә яраткан. Атып торучы вулканнар, йыланнар, динозаврлар, булар барысы да аның төшендәге тылсымлы образлар. Я пишу для людей в первую очередь. Иң беренче чиратта мин кешеләр өчен язам. Минем эшләрем, алар минем халык белән булган мөнәсәбәтем, образлар аша фикеремне җиткерү. Биредә минем Венеция күргәзмәсендә булган эшләрем куелган. Мин кешеләрнең фикерен, кичерешләрен тыңларга яратам. Алар белән шулай якыннан танышам, эчке галәмне тоям. Внутреннюю вселенную. Хисчән, нык уйлаучан малай бүгенге көндә дөньяны биләүче рәссам дәрәҗәсенә ирешә. Үзенчәлекле картиналар иҗат итүче рәссамга әле 29 гына яшь. Һәм бүген биредә аның барысы 29 эше тәкъдим ителә. Әлеге креатив чарага җыйналган сәнгать сөючеләрне Азнакай муниципаль районы мәдәният идарәсе җитәкчесе Гөлсинә Хафизова сәламләп, рәссамга алда иҗади уңышлар теләде, бүләк тапшырды. Каждый месяц у нас в Азнакайском краеведческом музее проводится
выставки художников нашего города, Юго-Запада, Республики Татарстан и регионов России. Күргәзмәне ачу чарасында шулай ук Түбән Кама каласыннан рәссамның иҗатташ дуслары, Твори Добро оешмасы вәкилләре, волонтерлар да катнашты. Алар тарафыннан кунакларга чәй табыны да әзерләнеп, катнашучыларга виртуаль күзлекләр таратылды. Күргәзмәдә катнашучылар чыннан да үзләрен башка дөньяда итеп хис иттеләр. Кристианның без дуслары булабыз инде. Ул безнең төркем белән бергә бик күп яхшылык эшләү, менә шундый эшләр белән мәшгуль дип әйтә алам инде. Без бүген аларга булышырга килдек. Аның беренче күргәзмәсе Азнакайда, бик матур яклар Азнакай яклары бит инде. Табигате бик матур, халкы бик тырыш Азнакайның. Кристиан Апостолның шәхси күргәзмәсе Азнакайлылар өчен сентябрь башына кадәр эшләячәк. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Оля Берамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.